Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүген безнең программада 12 апрель космонавтика көне. Шәхесләр сәхифәсендә журналист, нәфис сүз остасы Илдар Кыямов. Берсендә автобуста барам, шундый әзрәк хәлтирәк куркы кигәнме нәрсәгәдер бер егет әйтә инде ир кеше. Сез ни? Сез телевидениедә әйбәт күренәсез анда, ни кырынып битеп дигән кебек дип туктап әйтеп куйды. Мәскәүдә Идел буе халыкларының традицион костюмы дигән тарихи этнографик проект күргәзмәсе узды. Менә бу юл сәүдә юлы. Без аны күргәзмәдә дә күрсәтергә булдык. Әлеге алкалар безгә төньяктан килгән. 19 гасырда да аларны шул җирләрдән китерә иделәр. Магнитогорскида юкка чыккан Среднеуральск авылы тарихы торгызыла. Орта әбием бу авылны Чесноковка, әбием Среднеуральск дип атый иде. Ни өчен бу атамалар бер-берсе белән шул хәтле аерыла икән дип еш кына уйлый идем. Сорауга җавапны китаплардан эзләдем, ләкин тапмадым. 1961 елның 12 апрелендә җир орбитасына дөньяда беренче кеше белән иярчен космос карабын чыгаралар. Шуннан бирле 12 апрель космонавтика көне буларак билгеләп үтелә. Космосны өйрәнүчеләр арасында татарлар да шактый. Алар арасында Роаль Сәгъдиев һәм Рәшид Сүнәев. Гомумән, ил космонавтикасының атасы дип саналган Константин Циолковскийның әнисе татар булган. Хөрмәтле милләттәшләр, 12 апрель космонавтика көне белән котлыйбыз сезне. Ачышларыбыз күп булсын. Әйе, Юрий Гагарин легенда, ә бит аның якын дусты татар Марс Закир улы Рафиков булган. Алар бергә хезмәт иткәннәр. Марс Рафиковка гаилә сәбәпләре аркасында каршы төшәләр. Тагын санарга була татар космонавтларын. Сәйид Салахның мөселманлыгы киртә була. Ансар Илхам улы Шарафетдинов, Урал Нәҗип улы Султанов, Наил Шәриф улы Саттаров тик аларның берсе дә төрле сәбәпләр аркасында галәмгә чыгу бәхетенә ирешә алмый. Ә бит Гагаринның космоска очуы Коръәндә язылган булган. Космос, галәм, мөгъҗиза. Шундый бер Коръән мөгъҗизасы турында без Рамил хәзрәт Юнусовтан ишеттек. Бу Гагаринның күккә, ягъни ашкаш, космоста әйтеләчәк хәтта җөмләсен Allah Subhanahu wa Ta'ala bizning Qur'oni Karimda bundan 1400 yil ilk endi bayon qildi. Шуннап та Аднан Шариф дигән безнең зур профессор, галимебез бар. Ул менә Qur'an һәм астрономия фәннәрен өйрәнә, тирәннән өйрәнә. Һәм аның нәкъ шундый Qur'an һәм астрономия дигән китабы чыкты. Ул анда яза Әл-Хиҗр сүрәсе, ягъни бүлмәләр сүрәсенең 14 һәм 15 аятларында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәләммә фәтәхнә алейһим бабан минәс-самади." Кашан мин аларга күккә капканы ачкач, фәзаллу фиһи я'руҗун. Әдәм балалары ди күккә күтәрелә башларлар ди. Бу аятта сүз 1960 еллар турында бара. Менә 1961 елның 12 апрелендә беренче тапкыр кеше Юрий Гагарин космоска күтәрелә. Ул ишеп китер алдыннан Королев, конструктор, аңа әйткән була: орбитага чыккач, һәр бер минутның башында бер җөмлә әйтергә кирәк булачак сиңа. Ни өчен? Чөнки җирдә утырган аналитиклар аның ничек баш ми эшләвен, гомумән сәламәтлеген, психикасын тикшерү өчен шушындый җөмләләр төзүше кирәк булган Гагаринны әйтергә. Һәм Гагарин ишеп китеп, орбитага чыккач, карый иллюминаторга, анда күренә бик матур җир. Ул аны күрә дә һәм әйтә: "Нәрсә күрәм мин ди? Мин төшемдәме ди? Әллә минем күзем сихерләнгәнме ди?" Әлбәттә ул әйтә русча. Һәм менә шушы Әл-Хиҗр сүрәсенең 15 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лaqalu." Алар анда меңгәш әйтерләр ди: "Суккират абсаруна бәл нахну каумун масхурун." Мин ди төшемдәме ди? Әллә минем күзләрем сихерләнгәнме ди?
Менә бу Гагаринның күккә, ягъни ашкаш, космоста әйтеләчәк хәтта җөмләсен Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең Коръәни Кәримдә моннан 1400 ел элек инде бәян кылды. Гомумән ислам дине бит ул фән белән бергә атлый. Җирдә матур иттереп яши белү, дус, хәерле гамәл кылып яшәү бу безнең иң төп бурычыбыз. Мондый мөгъҗизалар китапта бик күп. Астронавт Нейл Армстронгның космоста азан тавышы ишетеп, ислам дине кабул итүе турындагы мәгълүмат та уйдырма түгел. Ләйсән Асыдырдинова, Татарлар, Казан. Башка темаларга. Аның сөйләме аһәңле, төзек, әйтерсең халык белән аралашу, тамашачы алдында чыгыш ясау өчен Аллаһ аны үзе шулай яраткан. Журналист, нәфис сүз остасы, язучы, шагыйрь Илдар Кыямов турында сүзебез. 20 елдан артык телевидениедә хезмәт куя ул. Моңа өстәп аның төбәкне өйрәнүче булуында әйтеп үтәргә кирәк. Җыр-моңга да оста ул. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямов турында сөйләрбез. Син кайда, мин шунда галиям, шатланам, елмаям һәм көләм. Бу Казан дәүләт университетының данлыклы хоры белән Эстерханга баргач төшерелгән кадрлар. Биредә Илдар Кыямовны күрү кемгәдер бәлки сәердә туелыр. Ә бит ул заманында җырчы булырга теләгән, консерватория тәмамлаган шәхес. Төбәкләргә чыкканда еш кына алып баручы буларак та чыгыш ясый. Ул вакытта уганың төзек, дөрес итеп сөйләшүенә игътибар иткәннәр. Еш кына сорыйлар, сездә бит мишәрчә сөйләшәләр, мишәрләр яши, ничек син алай матур гына сөйләшәсең дип авылга кайтсам да көләләр әле. Син малай анда лиф-лиф кенә сөйләшәсең дип көләшәләр. Мин әйтәм бит инде ул республика телевидениесе анда мишәрчә сөйләшеп булмый дип җавап бирәм инде. Ул нәрсәдән килә? Мин бит инде филология, барыбер шул филология факультетында белем алдым. Әдәби телне мин шул беренче курстан үзләштереп куйдым кебек. Илдар Кыямов 1971 елның 11 февралендә Ширмешән районы Карачишмә авылында дөньяга килә. Күп белүе, җыр теллелеге әти-әнисеннәндер мөгаен. Әти беренчедән бик зиһенле кеше иде. Бик киң профильле оста иде ул беренчедән. Авылның инженеры дип әйтергә мөмкин, аның белән киңәшәләр иде. Әни бик халыкчан иде. Мәкаләләрне күп белән иде. Барысында сеңдереп үскән шигырьләрен 2-3 сыйныфларда ук яза башлый. Илдар Кыямовның шигырьләре лирик, яшәеш турында, үзе, туган ягы һәм хатынына багышланганнары да бар. Менә автобуста утырып барган вакытта тынычланып, кайтып барасың, шигырь язасы килә башлый. Ул туган була инде ул, аны кәгазьгә генә төшерергә, аның вакыты булмый. Менә шунда утырганда ул фикерләр бер-бер артлы автобусның теге тизлеге белән әвәрә килеп, менә шулай бер ритмга керә дә, шушыннан аннары иҗат башлана. Журналистикага килүе дә бала чагыннан район газетасына мәкаләләр язган. Тукай әйтә бит, Кырлайда күзем ачылды дип. Минем менә шул үсмерлек чорында шул 13-12 яшьтә күзем ачылгандыр инде. Мин инде ныклап торып язучы, шагыйрь булам дип, журналист булам дип хыялланып йөрим инде. Әле дә көлеп сөйлиләр, син ди үзегезнең мунча артында бер куыш ясаганың дип. Ясадым мин аны, минем эш кабинеты. Кереп утырам, шушында дәфтәр, китап, нәрсәдер язам, нәрсәдер эшлим, чәчәкләр җыям, шунда үземчә хыялланып йөрим. Менә шушындый бер романтик дөньяда яшәлгән инде, киләчәкне уйлап. Казан университетын тәмамлагач, консерваториядә Зөһрә Сәхәбиева классы буенча вокал факультетында укый. Аның Казан милли мәдәни үзәгендә эшли. Шунда алып баручы Миләүшә Сибгатуллина белән таныша һәм ул аны телевидениегә чакыра. Вакыт туктаусыз һаман үз эшен эшли. Илдар Кыямов 20 елдан артык телевидениедә хәерле иртә, манзара, татарлар тапшыруының җомга чыгарылышын алып барды. Еш кына туры эфирда эшләргә туры килә, ә андый вакытта төрле очраклар була. Сәгать 4-тә вакыты машинасы килеп ала иде. Сәгать 6-да инде елмаеп, бизәнеп чыгып басасың. Ләкин ул сәламәтлеккә шактый зыянлы икән. Мин анысын да сиздем. Көлүче кешеләр бар инде, син бигрәк эшең катлаулы синең дип. Мәтәм ни алай дип әйтәсез. Менә ди килгән кунактай бата башласа тартып чыгарырга кирәк. Азынып китсә башына суырга кирәк. Төртелеп калса әйтеп җибәрергә кирәк. Бигрәк читен эш бит инде диләр. Соң мәдәм мин шуңа укыдым бит инде, гариза яздым шуңа, кая барасың. Ул зыялы, тыныч, артыгын сөйләшми, һәр вакыт пөхтә, зәвыклы киенгән, телевидениедә эшләгән, күз алдындагы кешегә күзен карап йөртү зарур ди. Тамашачы әллә кайдан танып ала икән. Берсендә автобуста барам, шундый әзрәк нирәк инде, хөлтирәк курка кигәнме нәрсәгәдер эш уңаенчарак кайтам инде. Исәнләштек бер егет әйтә инде, ир кеше. Сез ни? Сез телевидениедә әйбәт күренәсез анда, ни кырынып итеп дигән кебек дип
Доктор айтып куйды. Андай хәлләрдә була, но статусын тотарга тырышам инде дә, төрлечә була торгандыр инде. Но сегодня ты судишь не по обычаю наших предков. Төрледән төрле фильмнарда да рәхәтләнеп төшә ул. Бигрәк тә режиссер Айназ Мөхәммәтҗановның Ибн Фатлан фильмында Суварлар патшасы Шурабаш роли исендә калган. Гомумән, аны бөтен нәрсә кызыксындыра. Ул һәр вакыт укый. Студент чагында уганың турында Илдар ул белемгә туймас шәхес дигән булганнар. Менә инде хәзер миңа 50 яшь бит инде, мин малай шалай кебек, барыбер ай турында, планеталар турында име. Ул бит Ходай Тәгаләнең иҗаты бит, аның сәнгате. Ничек аны кызыксынмыйсың инде? Һәм әлбәттә инде тарих, фәлсәфә, гомумән миңа һәр нәрсә кызык. Татар мәдәнияте, татар шәхесләре дә кызыксындыра аны. Әйтик, ул якташы театр артисты Наил Шәйхетдинов турында китап бастырып чыгарган. Аның өлеше кергән дәреслекләр дә шактый. Россия һәм татар тарихы буенча дәреслекләрне тәрҗемә иткән. Ә инде төбәк тарихын әнисе вафат булгач өйрәнә башлый. Кеше уйлана башлый икән инде ул менә үзенең тарихы турында, без каян киләбез, кая барабыз. Кызыксынып киттем мен, әйтәм, туктап, китап язып була бит авыл турында дип. Ул архивларга килеп кирдем анарсы. Күп хезмәт һәм вакыт таләп иткән басма. Кара Чишмә кариясе китабын 15 ел тирәсе яза ул. Анда тарих та, рухи тормыш та бар. Басманың һәр сүзендә Илдар Кыямовның якташларына булган җылылыгын сизәсең. Үзенчәлекле авыл. Бездә гомумән эзоп теле бик актив. Бездә шул дәрәҗәдә теге икенче планда сөйләшү кабул ителгән. Мәсәлән, мин үземнең авылдашым белән сөйләшеп утырырга мөмкин хәзер. Һәм безнең сөйләшүнең төп объекты сез була аласыз, сез аны аңламыйсыз да. Китапларына мәгълүматны Оренбург, Мәскәү, Петербург, Уфа, Татарстан районнарының, гомумән Россиянең унлап архивыннан җыя. Мин үземдә күпмедер дәрәҗәдә хәзер тарих, шәҗәрәләр белән шөгыльләнә, казына башлагачтан бик күп вакытлар аңарга мөрәҗәгать итәм. Гаҗәеп ярдәмчел, гаҗәеп тә менә сокланырлык кеше. 2006 елда Илдар Кыямовның тормышын үзгәрткән хәл булган. Ширмешән районына чыгыш ясарга дип кайтып барганда юл һәлакәтенә очрыйлар. Шул фаҗигада безнең табиблар хатасы булгандыр, мине ничектерме безнең белән кайтучы артистка Айгөл дигән кызыбыз үлеп тә китте. Мин анда теге үземнең тормышымны яңадан уйлап, фикерләп дигәндәй перезагрузка ясадым. Һәм шуннан соң намазга бастым. Бу миңа 35 яшь иде вакытта. Шуннан бирле мин менә намазда, гыйбадәттә Аллаһка шөкер. Шуннан башлап минем тормышым җайланды. Аллаһка шөкер, мин һәр бер көнем бәйрәм, һәр мизгелем шатлык дигән девиз белән яшим. Ул һәр вакыт шат күңелле, шаян, теләсә кайсы хәлләргә юмор белән карый. Хуҗа Насретдин җә инде теге бер башмага агып киткәндә бит, эй, аягымны кысып интектерә иде дип икенчесен алып тондырган ди, шуның кебек. Менә бу ситуация килгән икән, ярар, аны бит позитив ягын күрергә кирәк. Нишлисең инде? Алай яшәмәсәң үләргә кирәк. Мин Илдар абый белән эшләвемә шул хәтлек бәхетле, без аны яратып Илдар абый дип әйтәбез инде. Чөнки ул безнең киңәшче дә, дус та ул безнең. Ул безнең абый шикелле дә, әти шикелле дә, уңай энергетикалы кеше. Аның янында һәр вакыт буласы килә. Илдар Кыямовның хатыны Мөршидә дә журналист. Быел гаилә коруларына 30 ел була. Улы уллары Идел хәзер шулай ук ТНВда алып баручы. Заманында татар егете конкурсында җиңгән егет. Ә кеше уллары Ихтияр 2023 елда әдәбияттан йөге бирүче бердән-бер укучы була. Татар теле буенча халыкара олимпиадада да гран-при уткан иде. Хәзер татар филологиясе бүлегендә укый. Минем туганнан ук беренче ишеткән сүзләрем дә ул шул Татарстан журналистикасы, татар журналистикасының вәзгыяте булгандыр, чөнки күпме үзем менә беләм, гел без табан артына утырсак та, ничектер кая булса да ярак сәфәргә чыксак та, барбер безнең сөйләшүләребез, әңгәмәләребез ул ничек тә булса эшчәнлеккә кагылып китә, чөнки без барыбыз бер Казанда кайныйбыз. Илдар Кыямов малай булу да ул ниндидер бер билгеле дәрәҗәдә планка дик. Шуңа күрә әтинең тәрбиясе һәм аның минем тормышыма йогынтысы бик зур. Әби бабай тәрбиясе авыл, турыдан-туры авылга, милли йолалар, милли гырыф-гадәт һәм әлбәттә мәктәп. Мәктәп кирәк. Иң беренче мәктәп. Әгәр дә урта мәктәп булмаса һәм анда татар теле укытылмаса, ниндидер ярым йорты чаралар белән генә без телне саклый алмыйбыз. Илдар Кыямов хәзер оныгы Ихсанны тәрбияләгәндә дә ярдәмгә килә. Киләчәккә планнары да зурдан. Хатыны Мөршидәнең авылы Яшелүзән районы Ылышырдан турында китап язарга ниятли. Инде күп кенә мәгълүмат та туплаган. Шулай ук кинофильм төшерү теләге дә бар. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә
Мәскәүдә Идел буе халыкларының традицион костюмы дигән тарихи этнографик проект күргәзмәсе узды. Менә бу юл сәүдә юлы. Без аны күргәзмәдә дә күрсәтергә булдык. Әлеге алкалар безгә төньяктан килгән. 19 гасырда да аларны шул җирләрдән китерә иделәр. Магнитогорскида юкка чыккан Среднеуральск авылы тарихы торгызыла. Орта бием бу авылны Чесноковка, әбием Среднеуральск дип атый иде. Ни өчен бу атамалар бер-берсе белән шул хәтле аерыла икән дип еш кына уйлый идем. Сорауга җавапны китаплардан эзләдем, ләкин тапмадым. Мәскәүдә Идел буе халыкларының традицион костюмы дигән тарихи этнографик проект күргәзмәсе узды. Экспозицияны Россия Федерациясы Советында Төбәкләр палатасында тәкъдим иттеләр. Бер атна барган күргәзмәдә экспонатларның кызыклы тарихы турында костюмнарны торгызган осталар сөйләде. Барлыгы 29 экспонат алып килгәннәр. Идел буенда яшәүче татар, рус, чуаш, удмурт һәм башка халыкларның традицион костюмнары турында рәсемле каталогта тәкъдим ителде. Тулырак киләсе сюжетта. Мәскәү шәһәре Федерация Советында бу апрель көннәрендә бик матур тамаша булып узды. Төбәкләр палатасында тәүге тапкыр үзенчәлекле тематик күргәзмә оештырганнар. Экспозиция Идел буе халыкларының традицион костюмнары тарихына багышланган иде. Күргәзмә экспонатлары ул замана киемнәренә туры китерерлек итеп бик җентекле җыелган. Вот этот путь торговый, мы его как бы тоже создали. Менә бу юл сәүдә юлы. Без аны күргәзмәдә дә күрсәтергә булдык. Әлеге алкалар безгә төньяктан килгән. 19 гасырда да аларны шул җирләрдән китерә иделәр. Реставрацияләүчеләр һәм осталар билгеләп үткәнчә, кием гасырлар буена үзенчәлекле мәгънәгә ия булган. Ул кешенең паспорты, аның аерым социаль катламга каравын, мәдәни кодын күрсәтүче әйбер. Кешенең тышкы күренеше аның визит карточкасы ди тарихчылар. Почему вот встречают по одежке, да? Безне ни өчен киемгә карап каршы алалар? Чөнки мәгълүматны тышкы күренеш аша алып була. Киеме белән кеше тирә-юньгә мөнәсәбәтен җиткерә. Костюм рухи һәм материаль байлык. Күргәзмәнең тантаналы ачылышында кечкенә лекторий да узды. Осталар кунакларны кызыклы детальләр һәм костюмнарны әзерләү тарихы белән таныштырды. Бу четрекле эшнең ничек башланганын һәм оештырылганы хакында Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов җиткерде. Беренчедән бу эш республикада инде менә 21 елда ук безнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында игълан ителгән шундый программаның бер үтәлешенең беренче этабы. Ул вакытта республикабызның рәисе Рустам Миргалиев шундый күрсәтмә биргән иде. Республикабызда яшәүче төрле милләтләр халыкларның коллекциясен, милли киемнәре коллекциясен булдыру турында 29 экспонат, һәрберсе үзенчәлекле. Күргәзмә игътибарны җәлеп итүдән башка күңелләрне дә тетрәндерә. Мәскәүнең үзәгендә Совет Федерациясында шушындый форматтагы күргәзмәне ул инде зур әйбер. Чөнки безнең Татарстаныбызда 175 милләт яши. Һәм менә монда 29 костюм куелган, һәм аларны шунда бик матур итеп күрсәтелделәр. Чыннан да проект бик уңай, һәм әле аның дәвамы булачак. Бу иҗади проектның киләчәге өметле. Май аенда Мәскәү шәһәрендә Многоликая Россия форумы кысаларында әлеге күргәзмә үз эшен янә башлап җибәрәчәк. Роза Диатуллина, Диня Газалиева, Александр Ярашов, Татарлар, Мәскәү. Магнитогорскида юкка чыккан авыл тарихы һәм аның халкы язмышы торгызыла. Среднеуральский дип аталган бистә 1974 елда төбәк картасыннан юкка чыга. Авылның соңгы кешеләре ярты гасыр элек күчерелгән. Тарих масштабында бу кечкенә чор. Әмма бүген Магнитогорский халкының күпчелеге 95 ел элек шәһәр һәм металлургия гиганты нигезләнгәнче монда зур авыл булганлыгын белми. Шушы көннәрдә Магнитогорский шәһәре тарихында ак тапларның берсе булган Среднеуральский бистәсенә багышланган күргәзмә ачылды. Аның тарихын тикшергәндә төбәкчеләр әле 20 гасыр башында ук бу якларда татар эзе дә салынганлыгын ачыклаган. Тулырак Гөлдар Хафизова видеоязмасында. Магнит тауы бөтен булган бердән-бер сакланган фото. Металлургия комбинаты нигезләнгәнче бу якларда магнитная дип аталган казак станицасы булганлыгы билгеле. Әмма анда тагын бер авылның булуы турында аның элеккеге халкы гына искә алган.
Прабабушка моя называла это поселение Чесноковкой по воспоминаниям. Ортабием бу авылны Чесноковка, әбием Среднеуральск дип атый иде. Ни өчен бу атамалар бер-берсе белән шул хәтле аерыла икән дип еш кына уйлыйдым. Сорауга җавапны китаплардан эзләдем, ләкин тапмадым. Төбәкчеләр дә аңлат алмады. 1901 елда картада утарларына күрсәтелгән. Анда 19 гасыр уртасында крепостной хукук бетерелгәннән соң күченеп килгән кешеләр яшәгән. 1906 елда биредә яңа торак пункты барлыкка килә. Его основали переселенцы. Аны Оренбург өлкәсенең Чесноков авылыннан күченүчеләр нигезләгән. Үз чиратында Оренбургтагы авылына кан туган татарлары нигез салган. 1900 елда татарларны казак руслары белән бергә Магнит тауына күчерәләр. Алар махсус хезмәт башкарганнар. Магнит тауының рудасын күзәтү өчен җибәрелгән казаклар нигез салган җирлекне элекеге авыл исеме буенча яңа Чесноковка дип атаганнар. Гражданнар сугышыннан соң ул Среднеуральск дип үзгәртелә. 1926 елгы җанисәп мәгълүматлары буенча Среднеуралда 58 татар яшәгән һәм анда мәчет тә булган. Ширкәү кебек мәчет тә 1932 елда яндырылгандыр дип фаразлый төбәкче Дмитрий Левко. Бу юнәлештә тикшеренүләр башлау өчен бик кызыклы мәгълүмат ди музей хезмәткәрләре дә. История нашего города — это история людей разных национальностей. Шәһәребез тарихы төрле милләт кешеләренең дә тарихы. 30-нчы елларда махсус күчеренүчеләр арасында татарлар күп була. Алар төрле махсус бистәләрдә яшәгәннәр. Шундый махсус бистә Среднеурал янында булган. Сөрелгәннәрнең дә, бу авыл халкының да балалары бер мәктәптә укыганнар. Металлургия комбинаты төзелә башлагач, килгән барлык эшчеләрне, инженер-техник белгечләрне Среднеуральск бистәсе крестьяннары үз йортларына кабул итә. Мой дед Мирсаид Кагарманович с женой приехал. Минем бабам Мирсаид Кагарман улы хатыны белән Магнитогорскка Темәс авылыннан килгән һәм ул монда экспедитор булып эшләгән. Среднеуральск авылында аңа элекке урядник йортын бирәләр һәм монда тагын 3 балалары туа. Иң кечесе минем әнием иде. По ее отношению, вот у нас папка работал на бетонитовом заводе. Минем әтием Среднеуральскта урнашкан бетон заводында эшләде. Аларны монда әти-әнисе белән 31 елда Татарстаннан җибәргәннәр. Әтигә 17 яшь, энесенә Камил абыйга 10 яшь булган, гаиләдә алар 5 булганнар. 1930 елларда Среднеуральск бистәсе таш кисү, бетонит заводлары, руда калдыклары өеме белән уратып алынган. Халык үз йортларын башка урыннарга күчерә яки сүтә башлый. Элеккеге авыл урынында хәзер металлургия комбинаты цехлары. Күргәзмәдә җирлек карталары, архив документларының күчермәләре, шәхси архивлардан да әйберләр тәкъдим ителгән. Әтиләр, значит, 55 елда алдылар бер ий. Ул өйдә торган Хакимзянов Салих. Он был муллой. Мин шуда яшәдем үзем. Алар 30-50 елларда бистәдә яшәгән кешеләрнең нәсел-нәсәбе. Ә менә 20 гасыр башында Среднеуральскка нигез салганнар арасында булган татарларның дәвамчылары әлегә билгеле түгел. Юкка чыккан бу авыл тарихын әле өйрәнәчәкбез ди музей хезмәткәрләре. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Малинцев, татарлар. Матур халкым минем, батыр халкым, хәтәр чагы булган татарым. Утка кирдең, утта янмадың син. Суга кирдең, суда батмадың. Ләбиб Леронның шигъри юлларыннан үзек белән тапшыруыбызны төгәллибез. Без матур, батыр халык, горурланып яшик. Исән сау булыгыз.